Алдагы котлау сәламе Иске Кулатка районы Югары Терешка авылына аша. Бүген үзенең кабатланмас туган көнен якташыбыз Бикиняев Ахат Калимуллович каршылый. Аны матур гомер бәйрәме белән тормыш иптәше Маһирә Мөхәррәмовна, улы Илгиз, кызы Лилия, кияве Равил, оныклары Марсель һәм Тимур котлыйлар. Безнең якын кешебез 59 ел элек Югары Терешка авылында дөньяга килә. Мәктәпне уңышлы гына тәмамлап, яшь егет белем алуын институтта дәвам итә. Аннары авылга кайтып, башлап комсомолда, аннары авыл председателе булып эшли. Замана таләпләре үзгәргәч, ул үз эшен башлап, фермерлык хуҗалыгы ача. Озак еллар шушы эш белән шөгыльләнә. Бүгенгесе көндә дә әтиебез тик тора алмый. Гел нидер эшләргә, нидер табырга омтыла. Сөекле ирем, синең хакта кайсы ягыңны алмыйм, гел мактап кына сөйли алам. Син авылда туып үскәнгә бик эшчән, кулларыңнан гелләр коела торган ир-ат. Мин синең яныңда үз-үземне бәхетле итеп хис итәм. Ә бу исә һәр хатын-кызның хыялы. Бәйрәмеңдә ярату сүзләремне дә ишет. Озак еллар торгач, гаиләдә мәхәббәт хөрмәткә күчәделәр. Без байтак еллар яшәсәк тә мин һаман сиңа гашыйк булып яшим. Сөям сине. Әле ярый син дөньяда бар җаным. Ахат дигән исемеңнән ишеткәч уйный каным. Син минем бәхет шәшәгем. Син кыю бөркеткәем. Син миңа күктән язылган иң олы бәхеткәем. Кадерле әткәйбез, без сине нык сагындык. Оныкларың да сиңа гел барырга ахталып торалар. Шул кадәр бабаларын яраталар алар. Рәхмәт сиңа сәламәтлегеңне кызганмыйча, безнең өчен кайгыртып, мал табып, балачакта матур яшәткәнең өчен. Үсеп җиткәч, һаман безнең хакта кайгыртып яшәгәнең өчен. Кылган изгелекләреңне меңләтә кайтарырбыз, газизыбыз Алла теләсә. Әткәйебезнең бит бүген матур туган көннәре. Йокысыз үтә шул яшь бит аның кара төннәре. Безнең хакта ул уйлана, бастырырга аякка. Үсеп җиткәч таралыштык икебез төрле якка. Тигәткәйбез онытмабыз синең җылы җаныңны. Тырышырбыз без бизәргә синең һәрбер таңыңны. Бүгенгегә без читтә ул, котлыйбыз бәйрәм белән. Назлысыбыз килә сине, моңлы, матур җыр белән. Кадерле Ахат Калимуллович, якыннарыгызның бар теләкләрен матур җырга үреп, көз сәламе буларак күркәм җыр юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Искән җилдәй гомер үтә көябез шуңа. Вакытыннан иртә йөрәк сер биреп куйма. Яшибез әле тынмагына. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Исә җилләр исә дә исә. Җил искән якка исмәдек ят исәбенә. Күкрәктә йөрәк типкәндә яшибез әле. Гомернең бит иң матур мәле. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк.
байлык түгел бай болу кесә. Ниләрең бар үзеңнән соң калдырып китәр. Җилләргә очмаслык булсын түккән көчләрең, калсын җирдә матур эшләрең. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек, яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Килә дә китә. Яшидек, яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек, яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк.